Dostlar, сәлем! Бүген без куен дәфтәре блокнот ясыйбыз. Моның өчен безгә кирәк булачак катыргы, A4 форматындагы кагаз, кайчы, карандаш, җилем, сызгыч, канцеляр пычак, җеп белән энә һәм тышлыкны бизәр өчен Сабантуй журналыннан бер рәсем. Кагазны алабыз һәм урталай бөклибез. Алабыз катыргыны A4 форматыннан 2 см озынрак кисәбез. Кайчы белән уңайсыз булса, канцеляр пычак белән кисергә мөмкин. Ак кагазны катыргының бер ягына куябыз. Бөклибез. 2 см калдырып, яңадан катыргыны бөклибез. Дуслар, минем куен дәфтәре әзер. Аны хәзер бизисе генә калды. Беренче блокнотны мин февраль санындагы домино белән бизәдем. Ә бу блокнотны TikTok уены белән бизим. Ошаган өлешен кисәм. Менә бу бизәкне алгы өлешкә ябыштырам. Ә менә бу смайликны артка. Җилем белән сылыйм. Дуслар, минем блокнот әзер. Ә сез теләгән әйберләрегезне яза аласыз. Пока-пока!